Барлык галәмнәрне, бөтен дөньяны, барлык мәхлукатны юктан бар кылып, тәрбия кылып торучы, адәм балаларына иксез, чиксез булган нигъмәтләр биреп, шушы нигъмәтләргә шөкер итеп яшәгез дип әмер итүче, шөкер итсәгез, исәпләмәгән урыннардан арттырып бирермен. Шөкер итмәсәгез, көферлек кылсагыз, газабым каты дип әйтеп кисәтеп торучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән, һәр вакытта әйтелә торган, нинди генә халәттә булсак та әйтелә торган хамд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез һәр вакытта ирешеп торсалар иде. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Аллази халакал маута вал хаята лиябluвакум әйюкум ахсану амала" ди. Үлем белән тереклекне яралтты Аллаһ Тәгалә. Үлемне яралтты һәм тереклекне яралтты ди. Һәм менә шушы безне үле хәлдән тере хәлгә китереп, безне дөньяда төрле-төрле сынаулар белән сынаучы Һәм шушы сынау вакытларында Аллаһ Тәгалә кемнең кем икәнлеген ди белер өчен, тикшерер өчен яралттым ди сезне ди бу дөньяга китердем ди. Лиябелуакум. Бу җәмәгать гарәп телендәге сүз безнең татар телендә, безнең халык телендә бар бәла дигән сүз. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва наблукум биш-шәрри вал хайри фитнәтән атасбирун" Мин сезне ди начар әйберләр белән дә сыныйм ди. Һәм яхшы әйберләр белән дә сыныйм ди. Һәм боларның икесе дә җәмәгать фитнә ди. Менә без җәмәгать шушы фитнә эчендә яшибез, шушы сынаулар эчендә яшибез. Аллаһ Тәгалә әйтә, кайсыгыз яхшырак миңа карата, миңа карата ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, кайсыгыз миңа карата яхшырак гамәлдә булыр, шушыны сынар өчен ди, мин сезне дөньяда яшәтәм ди. Менә җәмәгать, менә без Коръәндә укыйбыз җәннәт турында. Һәм җәннәттә сакчы фәрештәләр ничек иттереп каршы алулары хакында. Кыямәт көнендә, менә җәмәгать мәңгелек хәзер башлана кыямәт көне. Кеше кайгыда, хәсрәттә. Куркыныч. Әниең янына барсаң да юк. Әтиең янына барсаң да юк. Әбиең як да якламый, бабаң да якламый, хатының да бар дип белми, балаларың да бар дип белми. Бер изгелек сорап барган очракта да үлчәвеңә җитми торган, сине җәннәтле итәргә мөмкин булган бер кечкенә генә бер тузан бөртеге хәтле дә изгелекне дә синең иң якын кардәшең дә бирми, җәмәгать. Иң якын кешең дә бирми. Димәк, бу дөньядагы кайгы, хәсрәт, борчу, мәшәкатьләр белән чагыштырган вакытта кыямәт көнендәге кайгы, хәсрәт, борчу бер нәрсә белән дә чагыштырып була торган хәсрәт түгел, җәмәгать. Шуңа күрә фәрештәләр җәннәткә чакырган вакытта Зумар сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Васиқаллазина иттакау раббахум илал җәннәти зумара". Төркем-төркем ди кешеләрне җәннәткә таба җитәкләп алып барырлар. Делегацияләрне каршы алган шикелле җәннәткә таба алып килерләр ди. Һәм шушында җәмәгать Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва кала лахум хазанатуха". Җәннәтнең саклап тора торган сакчы фәрештәләр шул вакытта әйтәләр. Шунда килгән кешеләргә: "Сәламун алейкум" Сезгә сәлам булсын, тынычлык булсын, дип әйтәләр. Сәлам биреп, фәрештәләр. Нәрсә дип әйтәләр аннан соң? Нәрсә белән шатландыралар? Тыбтум Бер сүз әйтәләр җәмәгать. Сез яхшы булдыгыз дип әйтәләр. Аллаһка карата дин тоткан вакытта һәм бер-берегез арасында яхшы булдыгыз, бер-берегезгә карата яхшы булдыгыз. Яхшы иттереп динне тоттыгыз. Начарлыклардан сакландыгыз. Һәм гомумән тыбтум дип әйтәләр. Һәм җәмәгать үлгән вакытта да Аллаһ Тәгалә шушындый ук сыйфат белән сыйфатлый фәрештәләрне. Әлләзина татаваффахумул мәлаикату таййибина ди. Таййиб, ягъни яхшы. Аларны ди җаннарын алырга килерләр ди, яхшы булган фәрештәләр ди җәмәгать. Хәл җәзаул ихсани илләл ихсан. Яхшылыгыгызның ди җавабы яхшылык кына булыр ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Шуңа күрә без белергә тиешлебез, җәмәгать, иң мөһим әйбер кыямәт көнендә иң авыр булган әйбер Пәйгамбәребезнең якын иптәше булуга сәбәп була торган әйбер ул күркәм холыклы булу бер-берең арасында дип пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Ярдәмчел булу, ачык йөзле булу, бер-береңә яхшылык теләү, юмарт булу һәм бөтен яхшы сыйфатлар күркәм холыклы булу дип атала. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, иң авыр әйбер ди мизанда ул яхшылык, күркәм холыклы булуың ди. Менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям янына бер бәдәви гарәбе килеп сорый. Бәдәви. Җәмәгать беләсез, сахабәләр кайвакытта сорау бирергә ояла торган булганнар. Сәхабәләр берәр бәдәви гарәбе килеп, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына килеп сорау биргән вакытта рәхәтләнеп тыңлый торган булганнар. Ягъни шушы сораудан файдаланып кала торган булганнар. Һәм нинди җавап ишетәләр, шушының белән аннары соң күңелләренә салып, шуның белән гамәл кыла торган булганнар сәхабәләр. Ә бәдәви гарәпләре алар әрсез. Алар күп уйлап тормый. Алар теләсә нинди сорау бирергә мөмкиннәр. Һәм алар әрсез булгач, чүлдә яшәүче гарәпләр булгач, сорау биргәннәр пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва сәлләм күп иттереп. Һәм сахабәләр шунда тыңлап тора. Һәм бер бәдәви гарәбе килеп сорагач, "Эй Аллаһ илчесе, кешеләрнең Аллаһ Тәгалә каршысында иң сөеклесе кемнәр дип сораган. Аллаһ Тәгалә каршында иң сөеклесе, иң каты кемне ярата Аллаһ Тәгалә дип сораган. Әле бу ярата торганнар гына түгел, иң каты ярата торган кешеләр кемнәр Аллаһ Тәгалә өчен дип сорагач. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям җавап биреп әйтә, Әнфәухум линнас ди. Бу хадисне җәмәгать имам Әт-Табарани китерә. Абдуллаһ ибн Умар радияллаһу анһу тапшыра шушы хадисне. Кешеләргә ди иң күп файда китерә торган кеше ди җәмәгать. Бер беренә файда китерә торган. Нинди җәмәгать файда китерү ул? Менә мин аңа файда китерсәм, Ул да миңа бер вакытны файда китерүе мөмкин дип әйтеп эшли торган эш түгел, җәмәгать. Кайбер кеше бутый ярдәмләшү белән изгелекне. Изгелек өчен җәмәгать сәвапны, әҗерне һәм яхшылыкны Аллаһтан гына өмет итәсең. Ләкин әгәр дә кеше, урыс әйтмешли, корыстный булса, комсыз булса, ул өмет итә шушы эшен эшләгән вакытта ул кешедән дә яхшылыкны, кайчан да булса ул да миңа яхшылык эшләр дип эшли. Бу кеше бит ди, файдалы кеше бит ди. Бу кешенең миңа файдасы тияргә мөмкин бит ди. Шуңа күрә мин моның ди йомышын ди кире борып җибәрергә тиешле түгел. Бер алдына, бер артына төшеп, йөгереп йөри ул аның янында. Файдасы тияр дип. Җәмәгать, бу нәрсә бу? Бу изгелек түгел. Бу үзеңә нинди дә булса яхшылыкны өмет итеп эшләү. Шуңа күрә бутарга ярамый. Шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, ә иң сөекле гамәлләр бар, тагын җәмәгать. Аллаһ Тәгалә каршында иң сөекле гамәлләр. Нинди гамәлләр дип сорагач, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, сурурун ди, тудхилуху аля кальби муслим ди. Мөселманның ди күңеленә кертә торган шатлык ди. Бер сүз белән җәмәгать кешегә шатлык кертеп була күңеленә. Бер сүз белән кешенең кәефен төшереп була. Бер сүз белән шатландырып була, хәтта бер сүз белән яртылаш терелтеп тә була җәмәгать. Әгәр дә врачлар кереп бер-ике йомшак сүз әйтсәләр, укол урынына да һәм дарулар урынына да башка нәрсәләр, ягъни медикаментлар урынына Йомшак сүз, матур сүзләр әйтү аркасында җәмәгать авырулар шушының белән калебләр, күңелләре терелеп кит, күңелләре җанланып китеп яртылаш тереләләр. Шуңа күрә пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, "Әл-калимату таййибату садака" ди. Яхшы сүз ди, садака дигән. Яхшы сүз садака. Ә монда җәмәгать син ди бер кешенең килгән кеше синең яныңа йомыш белән белеп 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 торыйк җәмәгать. Әгәр дә бер кеше синең яныңа йомыш белән килә икән, йөзеңне чытма. Йөзеңнең чыраен бозма, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә сиңа яхшылык теләп, кыямәт көнендә сине начарлыктан, кайгыдан коткарырга теләп җибәргән шушы кешене. Ни өчен пәйгамбәребезне җәмәгать бер хезмәтче хатын, бер кол кеше килеп, "Эй Аллаһ илчесе, минем йомышым бар иде" дип әйтеп, кулыннан тотып алып китә торган булганнар җәмәгать. Ә пәйгамбәребез аның йомышын йомышлагынчага хәтле кайтмый. Менә җәмәгать нинди холык пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуңа күрә ул әйтә, иң Аллаһ Тәгаләгә иң сөекле кеше кешеләргә файда китерә торган кеше. Менә ни өчен Аллаһ Тәгалә синең яныңа бер йомыш белән бер кешене җибәрә? Яки йомыш белән җибәрмәсә дә, бер кешенең мохтаҗ икәнлеген күреп, ярдәмгә мохтаҗ икәнлеген күреп, син аңа ярдәм итәсең икән, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Мән наффаса ан муъминин курбатан мин курабид дөнья" ди. Әгәр дә бер кеше, бер мөселманның ди, дөньяда вакытта бер кайгысын бетерергә ярдәм итсә ди, Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә ди. Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә. Ә чагыштырып буламы кыямәт көнендәге кайгыны? Һәм ул кыямәт көнендә кайгылар бик күп. Шушы кайгыларның ди берсен ди Аллаһы Тәгалә бетерер ди. Бер йомышны йомышлау аркасында. Һәм җәмәгать бу хәдистә килә торган нәффәсә дигән сүзнең мәгънәсен яхшылап аңларга кирәк. Ни өчен Аллаһ Тәгаләнең илчесе Мән нәффәсә ан муъминин ди. Без аны җәмәгать тәрҗемә итәбез бер кайгыны бетерсә дип әйтеп. Ләкин тел галимнәре әйтәләр, ни өчен нәффәсә? Нәфәс дигән сүз сулыш алу дигән сүз. Әгәр дә җәмәгать бер кеше нәффәсә, бер кешенең кайгысын, мәшәкатен, хәсрәтен бетерергә булышса, аның сулышлары иркенәеп китә, җиңел суларга ярдәм итсә дигән сүз җәмәгать. Җиңел суларга ярдәм итсә, шушы кайгысын бетереп, Аллаһ Тәгалә аның кыямәт көнендәге әллә ничә кайгысының берсен бетерер ди. Әгәр дә инде икенче бер кешенең тагын бер кайгысын бетерергә ярдәм итсәң, артыннан йөрсәң, булышсаң, бу кешенең Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендәге тагын бер кайгысын бетерергә ярдәм итә. Ни өчен җәмәгать? Чөнки бу иман белән бәйле, чөнки мөселман кешене Аллаһ Тәгалә ярата. Без беләбез, җәмәгать, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең ничек иттереп әйткәнен, Кәгъбәтуллага карап, менә Кәгъбәтулланы күз алдына китерегез, хаҗга барган кешеләр бар, әлхәмдүлилләһ. Алар Кәгъбәтуллага карап тордылар, Кәгъбәтулланы тәваф кылдылар. Һәм Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, син нинди кадерле, нинди күркәм ди. Кәгъбәтуллага әйтә. Ләкин мөселманның кадере ди, Мөселманның кадере синекенә караганда зуррак ди. Җәмәгать белик бер-беребезнең кадерен. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, менә кыямәт көнендә әгәр дә кайгыңны бетерергә теләсәң, кая барырга диеп, нишләргә диеп эзләп йөрергә түгел, җәмәгать, без бер-беребезгә ярдәм итә алабыз. Бер-беребезгә ярдәм кулы суза алабыз. Бер-беребезнең кайгысын бетерә алабыз, җәмәгать. Менә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, бу хадисне дә җәмәгать ишеткәнебез бар. Нинди зур хадис, шушы ук имам Ат-Табарани китерә шушы хадисне, Абдулла ибн Умардан, шушы хадиснең дәвамы. Мин ди бер мөселман кардәшемнең ди йомышын ди йомышлавым ди. Менә хәзер бер кеше килә синең яныңа. Бер хәсрәтем бар бит. Бер йомышым бар бит. Бер хаҗәтем бар бит. Миңа бик авыр, ничек кенә котылырга шушы мәшәкатьтән, шушы сынаудан дип әйтеп. Әгәр килә икән җәмәгать, һәм син аның йомышын йомышлап, аның хаҗәтен үтәгенчегә хәтле, күңелен тынычландыргынчыга хәтле йөрисең икән аның йомышы белән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, бу минем өчен нәрсәдән хәерлерәк ди. Шушы ди мәчеттә ди, ә ул Мәдинәдә бу пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямның мәчете. Анда укыган намаз мең намазга тора. Мәккәдә укыган намаз 100 мең намазга торса, пәйгамбәребезнең мәчетендә укыган намаз мең намазга тора. Мең намаз. Ике рәкәгать намаз укыйсың икән, димәк син мең рәкәгать укыган буласың. Шушы мәчеттә бер ай буе ди. Чыкмыйча игътикаф дип атала җәмәгать. Игътикаф. Неотлучное пребывание в мечети дип атала. Ягъни бер дә бер ай буе бер кая да чыкмыйча гыйбадәт кылып, намаз укып, Коръән укып, зикер, тәсбих әйтеп, шушында игътикаф кылудан хәерлерәк ди. Шушы мөселман кардәшемнең ди йомышын йомышлау ди. Җәмәгать, без моны онытып җибәрәбез. Нинди зур әҗерле мәчет. Шунда зикер, тәсбих, Коръән укый кеше, дога кыла, бер ай буе мәчеттән чыкмыйча гыйбадәт кыла кеше. Ул игътикаф дип атала. Ләкин шуңа караганда ди, мин бер мөселман кардәшемнең ди, йомышы белән ди, йөреп, аның йомышын йомышлау минем өчен хәерлерәк шуңа шуңа караганда ди. Җәмәгать, әгәр бер кешегә бурыч биреп торсаң, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, "Ман яссара ан мугсирин" Әгәр дә бер авырлыкка төшкән кешенең ди, син ди хәлен җиңеләйтсәң ди, бурычка биргән һәм шушы бурычын түләргә вакыт җиткән һәм анарга тагын вакыт бирәсең, процент белән түгел, арттырып түлисең дип түгел, тагын вакыт бирәсең, ярар вакытың булганда бирәсең дип әйтеп. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Яссарахуллаху лаху яумал кыяма ди. Анарга Аллаһ Тәгалә шушы бурычлы кешенең хәлен җиңеләйткән өчен ди, аның кыямәт көнендә хәлен җиңеләйт, җиңеләйтер ди. Ә менә җәмәгать, менә нинди эссе көн, менә вентилятор эшләп тора, ник җәмәгать тирләтә. Бу дөнья. Бу дөньяның мәшәкате, ә кыямәт көнендә җәмәгать хисап 50 мең ел бара. Кешеләр тирләп, дөнья тире түгел бу җәмәгать, дөнья тире ул рәхәт. Дөньядагы тир ул рәхәт ул. Кыямәт көнендә кеше тирләп, шушы тиреннән җәмәгать аяк астында баткаклык хасил булып, шушы баткаклыкка баткан вакытта җәмәгать кемнәргә Аллаһ Тәгалә җиңеллек бирә? Кемнәргә рәхәтлек бирә? Менә шушы яхшы булган кешеләргә һәм бер-берләренә ярдәм иткән кешеләргә, кешеләргә ярдәм кулы сузган кешеләргә һәм аларның кайгыларын, хәсрәтләрен бетерергә ярдәм итәргә ярдәм кулы сузган кешеләргә Аллаһ Тәгалә ярдәмче була. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: Мән фәрраҗа, мән нәффәсә ган муъминин курбәтән мин курабид дөнья. Дөньядагы бер мәшәкатьне бетерергә ярдәм итсә, Аллаһ Тәгалә аңа кыямәт көнендә булган куркыныч булган, бик зур мәшәкатьле булган шушы мәшәкатьләрдән котылырга Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ярдәм итәр ди. Аллаһ Раббыбыз менә шуңа күрә белик, безне Аллаһ Тәгалә сыный. Тәбәрәк сүрәсендәге аят белән башладык. Аллаһ Тәгалә безне сыный. Без сезне төрле-төрле авырлыклар белән ди сынарбыз ди. Менә шушы сынаулар Ул бөтенебезгә дә килә, җәмәгать. Кемгәдер нинди дә булса бер сынау килсә, уйларга ярамый, ул кешегә сынау килде дип. Юк, җәмәгать, ул килде сиңа ул сынау. Нәрсә дип әйтер? Нәрсә уйлар? Нинди фикердә булыр? Ничек ярдәм итәр? Аның кемлеге шушы вакытта җәмәгать ачыла шушы вакытта кешенең сынаулар вакытында. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да үзенең чын яраткан сөекле бәндәләре булып яшәргә, бер-берләребезгә ярдәмче булырга, бер-берләребезгә ярдәм кулы сузучылардан булырга һәм Кыямәт көненең катылыгыннан котылыр өчен кыямәт көннәрендә дөньялыкта кылган изгелекләребез, яхшылыкларыбыз бәрабәренә Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үзенең вәгъдә кылган җәннәтләрендә, Фирдәүс җәннәтләрендә очрашуларны Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп итсә иде һәм шушы Фирдәүс җәннәтләрендә янында тора торган Рәхмәт фәрештәләре, сакчы фәрештәләр Сәламун алейкум тибтум фәдхулуха халидин дип әйтеп каршыласалар иде. Сезгә Аллаһының сәламе булсын. Сез яхшылыкта булдыгыз, изгелектә булдыгыз, мәңге калганыгыз хәлдә шушы җәннәтләргә керегез дигән шатландырулы шушы авазларны, тавышларны ишетеп, мәңгелектә җәннәтләрдә очрашуларны Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп итсә иде. Вальхамдулиллаһи раббил аламин. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннаху хуал гафурур рахим.